Сәләммесез, Ирак-Ираклардан килгән газиз милләттәшләр. Сезнең Татарстандагы Меңгәшәр Казандагы көннәрегез истә калырлык вакыйга булсын дип, без бүген зур эшкә алынып, бөек тарихка күз салдык. Менә сезнең каршыгызда Шиһабетдин Мәрҗани институты, Мир Касыйм Госманов исемендәге Алтын Урданы һәм Татар ханлыгын тикшерү өйрәнү үзәге, Бөекбританияның Оксфорд университеты галимнәре катнашында чыккан Золотая Орда мировой истории исемле китап. Без бүген сезнең белән шушы бер генә кешене дә битараф калдырмый торган кадерле китапны тәкъдим итәргә алынабыз. Евразияны иңләп алган Алтын Урда цивилизациясын киң форматта өйрәнү бары тик 20нче гасырның 90нчы елларында башланды. Бу чорларда туган үзгәреш тарихка да аек, объектив караш тудырды һәм курыкмыйча Алтын Урда дәүләтләре татар мәмләкәте тарихы тулысынча өйрәнелә башлады. Беренче тапкыр 1998 елда Мәскәүдә бу темага багышлап Калькадан алып Әстерханга кадәр 1223-1556 еллар Улу Зучи дигән фәнни семинар үткәрелде. Бу милли үсештә бик зур бер нигез булып тора. Әмма күп милләт шундый академик үзенең тарихын исбатлаган эшләре юк әлбәттә. Һәм менә татар халкында да тарихыбызны яратучылар монда бүген дә утыралар. Менә әгәр дә шушындый нигезебездә академик эшләребез бар икән, демәк ки, ул инде бөтенләй башка дәрәҗә дигән сүз. Мин әлбәттә беренче чиракта һәм без менә координация эшен эшләгән, бу китап минем ел ярымнан артык вакытны алды. Һәм авторлар исеменнән зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Чөнки бу китапка игътибар бик зур. Әлбәттә, проблемалар да бар. Аның берсе, мәсәлән, тиражның аз булуы. Инде бүген генә дә ничә кеше миңа шалтыратып, өеңдәге соңгы экземплярны бир авторский гына дип әйтүчеләр булды. Әмма ул бүген көндә технологиялар алда, безнең тарих институтының сайтында PDF рәвешендә бар. Менә төбәкне өйрәнүчеләр өчен дә алып укырга була. Менә безнең миннән сораганнар иде инде бу китапны эшләгәндә нинди максатлар булды, нинди проблемалар булды, ничек эшләнелде. Әйтеп кителде, бүген дә 7 томлык татар тарихы бар, Алтын Урда буенча конференциялар үтә, күп кенә эшләр бар. Безнең мәсәлән журнал бар, Золотарнское обозрение дип атала. Менә татар тарихын буенча күп дискуссиялар бар. Менә ул дискуссиялардан алга чыгып, ниндидер бер зур эш эшләргә кирәк иде. Ниндидер бер зур фәнни оешмалар белән бергәләшеп эшләргә кирәк иде. Бүген көндә татар тарихын, Алтын Урда дәверен бер ничә йөз кеше өйрәнә. Менә аларның иң яхшыларын, төрле мәктәпләрне сайлап алып, бер шушындый эш барлыкка китерү иде. Безнең тарих институтында бу эштә менә санлы шундый оешма буларак координация эшли ала торган безнең тарих институты. Менә без бер конференция үткәрдек Лейденда, шулай Алтын Урдага башланган, Саратовта булды, башка җирләрдә, Петербургта. Менә анда без шундый фикергә килдек. Ниндидер иң зур фәнни оешма белән бу эшне бергә эшләргә кирәк. Әлбәттә, Оксфорд институты тәкъдим иттең дә татарларны әйдәгез татар тарихы шул хәле кирәк, басыйк дип анда көтеп утыручы юк әлбәттә, чөнки беренчедән аларның үз планнары бар, үз эшләре, икенчедән алар дөнья күләмендә, дөньяда беренче урында торган университет. Ничек алар белән эшкә керә алдык? Менә Кембридж университеты шулай үзенең Кембриджская история дигән сериялары бар. Алар бик алдынгы эшли. Оксфорд бу яктан эшләп бетерә алмый. Һәм менә Алтын Урда буенча да Кембридж тарихчылары да эшләде. Ул китап 1 елдан соң чыгачак, язылып бетсә дә. Без Оксфордка тәкъдим иттек, без сезнең белән бергә эшлибез. Сездән бер нәрсә көтмибез, галимнәрегезне катнаштырабыз, акча да сорамыйбыз. Безгә исем кирәк. Һәм бергәләшеп эшләгәндә Оксфордка да исем киләчәк, чөнки Кембриджны узачакбыз. Шундый сүз бирдек, ул кыю сүз иде. Административ рәвештә басып торып эшләтү авыр, ә менә сүз биргәч егетләрчә эшләргә кирәк иде. Һәм кыска вакыт эчендә чынлап та ул эш барып чыкты. Алтын Урда үзен җиңеп җиңелгәнне ничек аклап булсын.
yerdagi ilham yelgende ilni xalq nişik saklap kalsın. Altın urda sabah almaz xalq. Taralganı köpme, tarqalganı ersiz kavimlerini urşıdırga şiter miken jirde tatar kanı. Altın urda gayer ullarının devamları kaysı halıklarda tanıyım yüzden. Muhterem cemaat, Altın Orda tarihi bir bik seyir kıyafette saklanıp geldi marşı. Eğer siz alıp karasanız Şarik tarihi diyen kitaplarını, История Востока bir vakitte Altın Orda tarihinde kirmedi. Ali köpten tövüne bir mertebe Moskova'da bastırıp karadılar, şundan sonra daha bu tarihinden yok kaçaktı. Biz Kılbatış tarihine de kirmedik. İstoria Avrupa'da bizni tabi almayısınız. Fakat Altın Orda'nı verdiler Orus tarihi arqılığına. Ama, siz görəsiz, biz hazır ayakka basqandan soň bu meseleni indi özümüz müstakil ravishda ko'tara başladık. Demek bu bizning dünya tarixine kiruvimizning bir yo'li. Hem bu meseleni öğrengende bizge bir köp şetirikli aybirlerini o'ylarga to'g'ri keladi. Mana birinchisi, bir qoldigan aybir. Bitta yerda yozalar Altın Orda degan isim Zlatarda o'ylab chiqarilgan, Qozonda plenda bo'lgan bir Orus tarafından deyip. O endi 16 asırın ikinci yarısında Kazanskiy Letopisец, Kazanskiy Historia kitapta kullanılan şunday termin. Ama siz alıp qarasanız Schildberger degan Bavar soldatının hizmetin, o Altın Orda'da hizmet etken, anda var Zlataya Tatariya, Altın Tatariya degan düşünce. 150 yıl ilk kullanılgan. Demek bu düşünce bir de gadiden tugul hem Orus tarafından oylab çıkarılmagan. Men oylayım Altın Orda degan söz, ol devletinin negizini teşkil etken, şoşu altın çatır içinde turgan, taxt oranda tura turgan, altın taxt bilan beyli düşünce. Ol uzak degan sözni anlatır. Demek şoşu bizning babalarının vlast qirgan uzaklarının ismi şunday bo'lgan. Hem ana ispatlarga bular o'ltirda men yozganimda bar, bu bek ahamiyatli bir aybir. İkincisi, belgili biz Altın Orda turunda siyashganda şunu unutmasqa tiyishmiz. Men ali Qozonga qaytib ishlay boshlagandan so'ng, men bunda 80-yilni 81-yilni qaytib ishlay boshladim. Shundan da Altın Orda degan so'zni bunda qo'llanirga yaramadi. Hem 90-yillar boshida Altın Ordani yoqlab yozuvchilar Qozonda 5 kishidan ortiq tug'il edi. Bütün barısı da Bulgar deb şundan yarak keta olmaylar edi. Bunu ko'rasiz, zamona o'zgara, hozir endi boshqacha fikrlarga bular. Ammo nechikgina o'zgarsin-da zamona, Moskva butunlay qarashlarini o'zgartirib bitira olmaydi. Siz ixtiyorga qarasangiz, Moskva olimlari biroz pozitsiyalarini o'zgartirdilar hozir. Nashnat tomonidan aytdilar. Tege tatarsko-mongolskiy iga degan so'z yo'qoldi. Ama nechikdir baribir bu Altın Orda tarixini Moskvada chetga ketirga tirishadilar. Bizniki tug'iltga kerak esa bosib oluvchilar qiyofati qoldi bizni tasvirlovda. Men o'ylab ol shundan o'zgarmas deb shundaqda. Chunki ishga qarshiliklar ul bor, ham kelishlarda bo'lacak. Shuning bilan birga bizga eslab turgan kerak, Altın Orda keng davrda yashash sababli angar qarash turli xalqlarda formlaşacak. Hem ilik Altın Orda bütünde siyashmagan xalqlarda, mesela Qozaqlar bir qaşında Altın Ordaga beylemediler o'zin Sovet chirinde. Anataga bütün proklatiyasi bizdan boshqa tushdi, tatarskiy proklatiyasi. Hozir Qozaqlar da bek tirishadilar, u davlatni o'zlarini keltirgan. Men o'ylayman, aqllarga kelgandan so'ng boshqatlarda bo'lishga tutinurlar deb. Chunki boshqat qabilasining ko'pchiligi tatar ishidan chiqqan. Eslari tushashak. Şuna göre bu meselelerden uylagan vakitte Altın Orda terisinde ali siyasi vaziyet alg'atma bo'lacak. Biz ana hazır qilgan tiyishmiz. Mening fikr bo'yicha bizning olimlar o'ltirda oz qo'ydilar. Chunki men bugun aytib ketdim bir taqdir. Qabila sistemalari bizdalik bo'lgan, lekin nachar saqlangan. Shunga ko'ra, agarda bizning ko'rshi xalqlar qabila orqali Altın Orda ishga kira boshlasalar tarixga, ular aytashaklar, bu qabilalar bizda bor, demak bu bizniki.
Шуңа күрә безгә бу мәсьәләләргә үзебезнең карашны формалаштырырга кирәк. Актүбә шәһәрендә Сабантуйда булганда безне йөртте 2 ГАИ начальнигы. Мин сорадым, сез кем кабиләгездә? Без Алшын кабиләсеннән диделәр. Мен әйтәм, сез беләсезме Алшын кабиләсенең чын исеме? Юк, ул казак кабиләсе. Мен әйтәм, аның чын исеме Алшын татар. Булар өчен бу ачыш булды. Һәм көнбатыш казакларның абсолют күпчелеге я Нугай калдыгы, я Алтын Урданың калган татарлары. Алар анда күп. Бүген алар онытканнар, ләкин без ул язырга тиеш, чөнки безнең тамырлар анда да бар. Аннан соң менә уйлап карагыз, ул хәзер үзбәк дип йөрткән халыкның бит абсолют күпчелеге түбән халык. Ул сартлар җирле халык, әмма үзбәкләрне ясаган халык барысы татарлар. Ягъни бүген генә әйтте, менә 16нчы йөз башында Урал буйларыннан һәм көнбатыш Себердән мин уйлам теге салкын оешыра башлангач 225 мең сугышчы һәм аның бөтен гаиләләре күчеп китә көньякка һәм үзбәк халкын ясыйлар шунда Бохара ханлыгын төзеп. Бу шулай безнең хат тарих. Әгәр дә без ул турыда язмасак, алар аны бәлки уйламаслар да. Без ул турыда язырга тиеш булабыз. Шуңа күрә алга таба Алтын Урданың этник һәм мәдәни мирасы өчен көрәш булачак. Без моңа хәзер булырга тиешбез. Һәм менә мин әйтеп куям үзебезнең төбәк тарихын өстендә эшләүчеләргә дә, сез бу турыда шулай фикерләрегезне тупларга тиешсез. Чөнки күп кенә урында региональ материаллар бар. Хөрмәтле милләттәшләр, бу чара безнең әле яшәешебезнең беткәнлеген күрсәтми, димәк безнең киләчәккә өметебез барлыгын күрсәтә. Шулай яшәсәк иде, һәм безнең галимнәребез шушы темаларны күбрәк күтәреп, һәм тагы да тирәнгәрәк ачсыннар иде. Чөнки мин үзем тарихчы түгел, телче, әдәбиятчы, шуңа күрә минем үземнең юнәлешләрем бар. Мин әлбәттә тарихчыларыбызның хезмәтләре өчен бик шат һәм алар өчен куанып яшим. Рәхмәт сезләргә.